Яз билбекән көз күкрәк кирерһең. Hürülgende de hürüp git. Йәй тирләһәң, кыш өшөмәҫһең. Basıp gitsen de sesip git. Не ҡасыуҙа, һөрөлөү тураһында һөйләйһең әле. Ҡайҙа йыйындың? Һаумыһығыҙ? Halmağır. Min yayınmayım da ol. Vakit ötüp para. Sen ултырды вакытты. Шуға бір сулап. Нишәп үттең ти? Ана морапталдар картуфтан 2 уңыш алалар. Майда сәсәләр дә, июнадагында алалар. Июнадагында сәсәләр дә, августта алалар. Ағасты 2 отыртып bulmaya шул. Ең оңай вакыт 20 апрельдән 20 майга тиклем. Ниңә әле яз өлгөрмәгәндәргә көз бар бит әле? Шул. Байвакса биргән бер мәгълүматта илгә усмай. Иң мөһиме, үсентеләрде базардан түгел, белгечләрдән алырга кирәк. Әйдә киттек. Ага. Кайда бу белгечләргә? Нидә? Бүгін программала Халамасты хазина, Күйргәҙеләрҙең картуф үҫтереү тәжрибәһе. Ҡарурман яки Чернолесовский, емеш үҫентеләрен ҡайҙан алырға? Морж ҡарағаттар, Мәләүез районынан әҙерләнгән яҙма. İşler Gülay, halmağır. Һаумыһығыҙ. Allah yardım bersin işleringizге. Һыу әйдә тиҙәр беҙҙең яҡта. Һыу әйдәгеҙ. Рәхмәт, әйҙәгеҙ беҙҙең менән. Нишләп һеҙне күммәйһегеҙме тәрәнгә? Юҡ, беҙ ергә күмеп тормайбыҙ. Ергә һалып сығабыҙ да, ошо баулар һуҙыҡ. Тигеҙ генә итеп барһын өсөн. Ул кәрәк беҙҙе һуңынан картуфты алғанда, һаламдан рәт буйынса гына барыр өсөн. Һаламды өҫтөнә йәйәбеҙ ҙә, һуңынан картуфлар шул һалам аша сығып, үҫеп ултыралар. Уңыш йыйғанда ул ошолай түңәрәк кенә булып, матур гына булып, бер урында гына тап-таҙа картуфлар ята. Мына беҙ Байбаҡсала күрһәткәйнек, Балташ районында өлкән йәштәге баҡсасы, ул картуфты һалыр алдынан ҡәҙимгесә ҡаҙып, соҡор яһап, шунда һалып, өҫтөнә һалам төшәгәйне. Һеҙ ҡаҙмайһығыҙ. Һеҙ бер нәмә эшләмәйһегеҙ, ерҙең өҫтөнә генә һалағыҙ. Был ысул нимәкә тип атала ул? Нисек була ул? Һәм ни өсөн? Ни өсөн? Картуфты беҙ уже бит 11-нсе йылдан алып үҫтерәбеҙ. Аҫта нисек картуф үҫкәнен беләбеҙ. Ага ер аҫтына күммәһәң дә, ул матур булып, тамырларын шул йомшаҡ ергә үҙе шайтып төшөрөп, матур булып картуфларын ер аҫтына төшөрмәйенсә өҫтөндә генә лә үҫтерә ала. Был ялҡауҙар ысулы инде. Ялҡаулар өсөн точно. Ялҡау ауырыу бейелергә, өйөлөргә ярамаған Эйе, кешеләр. менә 6 соткала эшләгән кешеләр ерҙе ҡаҙа алмаһалар, Оло кешеләр. оло кешеләр, эйе. Алар бит инде ерҙе йомшартып кына сығып, шайтып теҙеп, өҫтөнә сүп үләннәр һалһалар, шайтып бәләкәй генә ерҙә шайтып үҙләренә урожай үҫтерәләр. Ара Но аның бит хәҙер араларын беҙ ошолай бау һуҙабыҙ да 50 сантиметр ҡалдырып барабыҙ. Тегеләй дә, былай да. Былайға уже 40-ҡар. Йыйғандай көҙкөнө ерҙе ҡаҙып тормайың бит. Һаламды оло кешеләргә әйбәт, алар ер ҡаҙа алмаһалар, шайтып рәткә ултыралар да, һаламды ышырып, күнәккә йыйнап тик баралар. Элитный сорт булһа, бер урындан, 2 урындан бер күнәк, 2 урындан бер күнәк. Элитныйлар шай күп бирә. Һалам осмаһын өсөн һеҙ үстенә баҫтырып ҡуяғыҙ, һыу һибәгеҙ нисек менә һалам бит осоғамы, ел буһа. Алай беҙҙә осҡаны юҡ ул. Но хәҙер менә сәскәс, аҙыраҡ бер 2 аҙнанан һыуап килеп, нитәбеҙ, һибеп ҡуябыҙ. Һыу һибкән ул йәбешеп, Йәбешеп, эйе, шай ята ул. Балаҫ булып ята инде. Алай ел дауыл булып осоп ятҡаны юҡ. Балаҫ самаҡ ята инде. Ята шулай, эйе. Нисек ул шуның аша үтеп сығамы ул? Аша үтеп сыға. 30-40 сантиметрына һалырға кәрәк бит анда. Ҡалынлығын. Малайларға бит әйттем, һәнәгегеҙ менән шайтып аҙыраҡ баҫтырығыҙ, мына Байрас баҫтыра бит. Байрас баҫтырҙы, молодец, сыға ишетте. Шайтып баҫтырып ҡуйһаң, ята ул, ысмай. Беҙҙә ерләр дә... Байрасҡа 5 ҡуйығыҙ. 5. Молодец. Ниндәй сорттар, мәҫәлән? Менә быйыл тағын 2 сорт һатып алдык.
Хәзер бит безнең ни отечественный сортлар, менә Никулинский дигән сорт, Накр дигән сорт, Жуковский белән эшләйник. Жуковский 45 көндә уже урожай бирә. Ранний сорт. А Лёшкасы аның алай матур түгел. Озакка хакланмай. И шуга менә бу Никулинскийлар 95% Лёшкасы дип язылган. Элек без германский сортлар менән эшләйник. Әле санкция булгач отечественный бит сортлар китте. Тәмнерәкләр, крахмалистыйлар. Ярмалы булып бишә. Шуны үстерәгездә шул үскән картофты мәктәптең ашханаһына алып барып ашатагыз балаларны. Балаларга анда ашатабыз, экспериментка тагын калдырабыз. Шагын икенче ел Алла бирһә, яңа сортлар тагын нитеп үстереп карап, кайнысы безгә нитә. Мин уйлыйм дип, бердән балаларның теге үзенең собственный картофтары икесен хезмәткә алганнар. Иң мөһиме быел бит экология елы. И экология елы 11-нче ел тоже экология, 12-нче 11-нче экология елы булды. Без шунда үстерә башладык. Менә ошо кире алып барабыз бит инде ашламаны. Ул рациональное природоиспользование дип атала. Ер ел һайын үзенең ресурсын бетермәенсә, тагын ашламаны үзенә алып әйбәтләнә. Менә бу Мин дөрес аңлаһам, бу үзе моны ашламаган янына куя. Ашламага Анда менә асан һуңнан халамды. Астында сәләүсеннәр яман күп булып, күдләре ашлай. ашлама эшләп йөриләр. Сәләүсен булган җирдә бөтен нәмә була. Уңышлы була. Җирдә йомшарта бит ул. Халамды кайдан алагыз, халамды? Халамды яландан алып киләләр. Моны касан йыйып алагыз? Был средний поздний булгас августта. Августта бит килеп, менә фикер килде. Килеп шуны карап алганда күрергә инде. Ниндәй уңыш яһагыз? Сакырагызмы? Сакырабыз. Сакыралар. Шулай итеп, Сакырабыз. Алла бер августта ошында килеп, ошо жердәге картофтың үскәнен карап, без ул уңышты күрсәтәләр сезгә. Бернинди Сортларын ишо күрергәгез аерылып торганын, бишереп ашап та карарбыз. Тәмлеме юкмы икән? Монда бернинди дә химикат, ашлама башка алмай. Юк, алмайбыз. Утарга ла кирәкмәй. Күмәргә кирәкмәй. Суполяны үсмәй, монда суполяны теге вьюнок кына сыка, без аны йымахак та ул мешайтмый ул үсергә. Күмеп йөрергә кирәкмәй, күмеп йөрмәйбез. Алар бил мәшәкатьһез генә үстерү сорты икән бу. Шулай итеп, мәшәкатьһез, экология яктан да файдалы, бөтен яктан файдалы, таза һәм еңел усул. Күзгә ошашканга тиклем ушы бәрәкәтле ердә. Хәзер килгәч ярдәм итәргә дә, без дә эшләргә тора. Ошо картоф һезгә җитәме? Җитә, 1 елга җитә, бөтен мәктәпкә. Тагын әле сәсәбез. Әле был экспериментальный яңа сортлар сәстек. Бездә еще Жуковский дигән сорт сәсәбез, Голубка дигән зәңгәр сәскәләр ата, шундый тәмле сорт, шуны сәсәбез. Җитә. Ел һайын эксперимент узгарып, 1 ел Жуковский раннийдан, ул 45 көндә уже өлгерә. Ана шул Жуковский раннийдан без 2 тапкыр урожай алдык. Шаймайда утырттык та, июнь адагында йыйнап алып, тагын сәсеп, август адагында тагын икенче урожай алдык. Менә бит. Икенче урожайды безнең климатта бездә бит ямгырлар булмай. Ошо халам астында гына үстереп була. Һулар һибеп, икенче урожай, двойной урожай дип алдык. Менә бит. Әпсен, төпсен, шәп булып үссен. Әштәгәй, менә Өфөнең иргәһендә ниндәй питомниктар бар дип безгә кешеләр мөрәҗәгать итәләр. Уфа тирәсендә бүгенге көндә элекке питомниклар эшләгән кебек, хөкүмәт карамагында эшләгән бер питомник та калмады. Менә безнең авылда үсентене иң күп мин үстерәм, минем кебек заниматься иткән тагы бер
3 семья бар. Әле һезнең нимәләрегез бар? Менә жимылыс менә кура җиләге, менә бойлышная вишня, менә карагат, менә монсы төсле карагатлар, розовый, кызыл, ак карагатлар, менә монсы жасмин, менә монда боярышник, менә монсы болан. Менә болан артында менә сириннар, шиянең төрлесе бар бездә. Менә монда төрле сорт алмагачлар. Менә бу солдат кебек утырган үсентеләр нинди үсентеләр? Булар инде солдат кебек утырган үсентеләр. Менә бу плантациядә карага төрле үсентеләр бар монда, төрле үсенте. Әнә каршыда тегендә биегрәкләре, анда иргә, боярышник, карагатлар менә төрле сортлар инде. Менә бу башта менә валовый дигән сорт, шишмә дигән сорт. Менә монда менә зеленый дымка дигән сорт, менә карагат менә булар барсы да. Булары менә шия, агач булып үсә торган низябка дигән сорт. Менә монсы менә кустовая вишня. Моны йөртәләр инде ни дип, июньский утро дип. Алыстан карап кызык кындырган урман көк ергә киттек. Менә монда ниндәй матур агачлар бар? Менә булары менә грушалар менә. İşte анда алмагачлар китә. Менә монда менә төрле сорт алмагачлар. Әштә, булар беренче еллык әзерме утыртырга? Булары утыртырга әзер, булары 2 ел үскән алмагачлар. Ныгынганда инде. Наклы. Менә карагызлы исеме Ашаравани. Ашаравани. Шуннан кире менә монда карагыз менә Сиренада. Сиренада, ажурная. Менә бу куаклар менә шутные мгновения дигән сорт. Булар Чудное мгновение. Булар Передо менә мной явилась ты. как мимолетные Видение, видения, как гений чистой красоты. Да. Менә бу сортларны Орелга барып алып кайттык. Җимешләре бик матур. Рәшит агай, булар нинди агач ул без төбенән кыркылган? Маточниклар дип атала инде. Ак карагат. Менә сез әгәр дә август айында килсәгез, менә моның биеклеге яшел ни булачак, полоса. Яңа әзер була инде күсәргә. Җимеш бирәме ул ел? Көз көне, юк, монсы җимеш Бу бирмәй. маточный. Монда бер ялгыш монда бер утак калса, ул биреп ята җимеш. Маточный кусның сиреногының качествосы үзгәрә. Җимеш бирергә тиеш түгел. Уның төп максаты үсү. Төп максаты яшел үсенте бирү. Менә без әле басып торабыз. Менә монда минем испытательный плантация бу менә. Менә мин җимешен ашап карамаган сорт мин каяндыр алып кайтсам, мин аны обязательно менә монда утыртам, бит. Мин аны җимешен карайм, җимешен ашап карайбыз. Менә монда анау инкридагысы вишневый дигән сорт, менә венгерский алма кебек ярко окрашенный, интенсивно. Менә монсы менә знаменитый сорт, богатырь. Менә минем 70-нче елларда Уфада бакчам. Анда бер-ике заятный любитель Московский областька хәтта барып алдылар аны. Безнең питомникларда юк ул сортлар. Менә монсы Синобар Лавовский. Менә шуннан кире менә бу алдагылар инде. Менә әле булардан 2 елга соң утыртылган. Менә булар менә быел җимеш күрсәтәчәк. Байбаксаны карасылар, үзләренең күп сорауларына җавап тапкандыр. Алмагасмы, бүтәнтер агачларны уларның бөтәһендә Өфө районының Чернолес авылында табып була. Ләкин моны алып ултырту бер, уны карарга да кирәк бит әле. Язгыһын бүҗәктәр уяна. Һәм ул явыздар һин утырткан матур гына агасты корытала куя. Улар менән ничек көрәшергә? Бүҗәкләр алар безнең спутниклар. Алар бүтән җирдә дә бар. Шуңа күрә алар бик шамасыз шашынып үрчеп китмәсеннәр өчен аларны төрле препаратлар белән эшкәртәбез. Алмагач ул әйбәт итеп җимеш бирә, әгәр дә аның җимешләренә бар яктан да яктылык җитсә. Менә агасы карагыз менә туп-туры. Менә аның менә бүтән лишне бутагы алынган. Менә ансыныңда, әнә ансыныңда. Аларны эшкәртү буенча менә бер 12 елла без бүтән бакчаны менә шу бүтән миңерләгән үсентене гөбердәп кайнап торган су белән сибәдри. Улар үлмәй. Юк, менә аларның әле яфрагы да юк.
почки шак кына кобарагына башлаган. Ул теге лейкадан суны син крутой кипятокны усентеге сибәсең икән, син аңа воздействуешь 3-4-5 секунд. Ул гына арада бер нәмә дә эшләмәй. Ә менә бөҗәкләр бер дә яратмый аны. Кипяток белән эшкәрсәң 75-80% вредитель юк. Ә калганы белән инде 1-2 мәртәбә опрыскивать итәсең инде җиңелчә генә. Әлеге вакытта без үстергән алма ашлар вак кына тамыр, менә бабайның сакалы кебек вак кына тамыр. Бу тамыр җир сулары якын булган җирдән курыкмай. Менә бу зур булып элекке үскән агачлар су бик якын булса, алар курый. Тамыр барып җитә тегендә әнә аска. Суга, грунтовый суга. Агач курый башлай. Ә буларның тамыр карагатны кебек үстә. Булар бирешмәй. Өфе өргәһендә Шамонин авылында ана шулай үстерә алмайлар. Һау якын тип. Барлар Ана монда. аларга әйбәт. Уфада барлар. Алар өчен идеаль менә бу агачлар. Шуннан яшь алмагачлары утырткач, алмагачның үсеп китүенең бер сәбәбе су белән ярдәм итәргә. Күп ибергә. Шуна менә минем җиргә карагыз. Рәштә ябылышып бына слаптау яптан сүллектә торган күп. Менә җир әйбит. Менә монда ярты метр ширнажам. Дубайда торган күп. Ширнажам. Но эшкәртә торгачлар шушы ширнажам әйбит гелиннән дә авырракка әйләнә. Шуңа менә җирне облегчать итәр өчен бик күп перегной кертәбез, бик күп ком кертәбез. Безне бей кумда кумдагым бит. Ком. Ком астында тиресме? Ком астында тирес, аннан гына кара җир китә. Шулай Шулай Алит Аллаһта үтеп. Әгәр дә ком кертмәенчә тирес кенә кертсәң, тиреснең эффекты бара 4-5 елга. Аннан ул ширнажамга әйләнеп, опять авырая. Ком менә, ул бит ком ул. Мәңгелек. Җир комлы булгачлан ярылмай, воздухопроницаемый. Соңгы 10 елда менә мин менә шушы дворга где-то 80-13 тонналы КАМАЗ ком керттердем. Һәм КАМАЗ. Шулай итеп утырсак, безнең бөтен нәмә гөрләп үсә. Әгәр дә шушы түтәлгә 3 ел кертмәенчә 2 ел була үстерегә. Ну, уже 3нче елны үсенте менә бәйтә булып үсә, соңган хәтле генә булып үсә. Но тирес комда жылда бер урынга жылда кертергә кирәкмәй. Һәр берһенә лә. Dedim ütü baksana kapı sıktım. Dütte tür tügende yemiş yiyecekler var. Lakin en kübü karagat iken. Ең көп Karagat. Etkende ne sötüp karagat bunda hedin? Карат мында 60-тан артыктыр ул. 60? Ул тиктем кaragat hedge кайдан келип юкту ул. Мен үзем питомник баксасында эшләнем 20 елдан артык. 20 ел? Шул вакытта ниндәй сортлар китереп сәсәбез, шунан һәр береннән дә алып кайта мәдәрәк. Иң билгән сортларда инде, иң билгән йөргә иреккән сортларда. Монда ничә сорт бар? Монда бер 4-5 сорт бар ул. Эш сортта түгел бит әле ул. Ничек итеп карарга бит төп эш? Мына ошо неләрдә ышанаһыгызмы, юкмы? 20 ел утырган төпләр бар. Без вообще аны алмайбыз. Ни өчен дисәң, без яз көне картларын 41 гытабыз. Курганнарын без. Шунан һуң төбенә шул навоз, кайсак даже тупрак эргәһеннән алып таргытабыз, или яңнан китереп алабыз. Ул 1 елда менә навоз, килә ел кабыл навозды алмайбыз, без уже җир ала башлайбыз. Ул шуның менән ботаклары төптән үсә башлай бит инде килеп сыга. Ботактан түгел, төптән сыга. Куе булгасы аның җимеше лә күбрәк. Biz bit ошо кадәр баксаны теге балаларга берип тә үҙебез дә бетерә алмайбыз. Шуның өчен без хатабыз. Юкка мен уйлап торам, бу диктем карапты, ничек ашап битергә була икән дип. Хату дөрес, чөнки бүген бит базар шартларында яшәйбез. Сер маха нисә йөз күнәк, нисә тонна яһагыз. Бидерәләп тә, баклап та Салават калаһына алып китәбез. Мәләүздә бик үтмәй. Мәләүздә, чөнки унда мәләүздә уңган максатлар яшәй. Шуның Салаватта гараж койда, баксалары аксалары күп. Сер маха күпме хатагыз? 10 меңдән дә кем түгел.
Бер һәйбәт пенсия. Әйе. Мына байнан бер карап торам, һәйбәт итеп карайһагыз, мен 20 ел эшләгән, һеҙҙең тәҗрибә бар бит инде. Корттар басып бармай. Безнең мына үзебезнең баксалык, әдегән бармаган корт баса индедер. Мушинсты раса дигән анау тимгилдәрме ул, якәлләндә бөҗәктәрме, явыздар. Һеҙләр нимә менән эшкәртәһегеҙ һәм ҡасан? Мана Бұл диктің ул бе? япракта билгеле була бит, күренә бит ул Әйе. япракта. Уже ул бүкләй башлай. Әйе. Вот ана шулай итеп бүкләй башладымы, мен киленгә дару алып кайт. Ул алып кайта дару, мин инде үҙем кайсак алар сүпләп. Алып каян итәм инде теге дальше нетмәһен дип. Бер сыгыр алдынан март айында шултеләрдә кайнар һыу менән эшкәрәләр. Юк. Һеҙ Biz kaynar hıvızı kullanganımız yok. Ne için degende kaynar hıv, üse turgan ağaçka kirihinse yoğuntu yasay. зыян китереп бар. Ziyan getirivi var ayı. Hıv bilen hiphen. Ул намна болучу. Һеҙләрҙе һыу ҡыу менән душ яһайһығыҙ инде. Ayı. Кемдер ҡараттарын һыу менән эшкәреп ундағы бөжәктәрҙе үлтерә, ә кемдер һалҡын һыу менән сыныҡтыра. Һеҙҙең ҡараттарығыҙ морж ҡарағаттар инде. Halkın hıv lütçürak. Һеҙҙең мына был ҡарағаттар барыр олғая бит инде. Әйе. Йәки кемгә кәрәк була, йәки икенсе урынға күсергәндә нисек итеп уны үрсетәһегеҙ? Без көҙ көнө ошо төптөң араһынан һайлайбыҙ йәш сыҡҡан үҫентене. Тәүҙә мына ошолай бурадна ясап, шул бураднаға специально үҙебеҙ крючок ясайбыҙ, мына шул ағастан нигә сығып китеп, яланға сығып китеп, урманға сығып китеп. Мына ошолайтып эйелдереп, мына бер нисә урындан бер китәбеҙ. Һуңынан ҡаплайһығыҙ шулай итеп. Ҡаплау өсөн беренсе мына ошо башын киҫеп ырғытырға кәрәк. Әгәр дә киҫмәһәң, ошо баштан гына үҫә, былар үҫмәй. Иртә яҙ менән ер дымны ваҡытта. Менә улар ана шул ваҡытта эшләгәндә кеше булып киләләр. Ул уже үтә. Ул мына ошолай бейеклек булып үҫә. Ниҙә? Ошолар. Шуны ҡасан күсереп ултыраһығыҙ? Мына көҙ көнө ошолай тартты һинең. Мында тамыр, мына шул буйы менән килеп сыға ул. Һәм бынан беренсе үҫенте килеп сыға. Беренсе, бер нисә сыға. Мына бында икәү ҡунып тора иде. Эйе. Өсәү. Эйе. Ә мына бында ла өсәү бит. Эйе, мында. Икәү, өсәү. Өсәүен бергә нәйтеп алып, круг формаһында ултыртһаҡ, уның төбө ныҡлы, күп булып сыға. Ҡыуаҡ ҡуйыраҡ. Ҡуйыраҡ була. Нурия апай тағы ла бер ысулды белә. Русса ширинкование, беҙеңсә сыбыҡса ысул. Нурия апай һөйләгеҙ әле. Көҙ көнө матур гына төптө һайлайбыҙ, ҡарайбыҙ да, шул төптән, мына был бер йыл үҫкән үҫенте ул. Ошоларҙы киҫеп алабыҙ да, күпме кәрәк үҙебеҙгә, шуны һуғырыҡҡа төшөрөп ҡуябыҙ. Баҙҙа ята инде. Баҙҙа ята ул, эйе. Һыуға ултыртмайбыҙ. Һыуға ултыртмайбыҙ. Тупраҡҡа күмәбеҙ. Эйе, тупраҡҡа ла күммәйбеҙ шул көнсә ята. Яҙ көнө баҙҙан китереп сығарабыҙ да, биҙрәгә һыуға тығабыҙ төбөн. Ул ултырған может бер сутка, 2 сутка, ошо төп яғын ҡыйыш итеп киҫәһең. Тағы бер ҡырҡабыҙ. Эйе, тағыла. Киҫәһең дә, мына 20 сантиметр була бит шулай. Ошо тиклем тирәһе киҫкәндән һуң, Осунда да ала. осонда ҡырҡабыҙ. Был просто ҡыш ятыу өсөн генә ул. Һуңнан ана шуны бураднаға ошолай ҡыя иттереп тығабыҙ. Йыш ҡына иттереп. Ул ваҡытлы сауыттыра инде. Тамыр ебәргәнсе. Тамыр ебәргәнсе. Бына беҙ ысынлап көсө ултыртабыҙ настоящий. Эйе. Аңлашылды. Эйе. Мына инде беҙҙең ҡарағатлар былтыр яҙ ултыртҡаннык, матур булып үҫеп киләләр. Былар әҙерме күсереп ултыртыуға? Мана була ул ултыртырға. Ну, неһе тамырынығын тип быйылға бирмәй тордом. Нурия апай, мына Кушнаренко питомник дигәнең белгестәре әйткәндәренә күсереп ултыртҡас, ҡарат үҫентеһен, тәүге 3 йылда баштарын киҫеп барырға кәрәк дип, ҡуйы булһын өсөн. Һеҙ шулай әйтәһегеҙме? Мин 3 йыл дигәненә бик ниткәм юҡ, ну тәүге йылда ҡырҡабыҙ. Димәк, Нурия апай, был һеҙҙең Эйе. мини питомник инде. Балалар өсөн. 55 yıl birge yaşayız. Balalarımız zorayıp üse gittiler Allah'a şükür. Çocuklarımız Karagat'tan da kübürek. Имен һау булырҙар. Эйе, Шулай шулай. булды шул. Эйе. Уңғандың 2 ҡулы ла уң. Ялҡауҙың икелә һул. Сәп әйттемме? Хәтәр. Әммә байбаҡсала ундайҙар юҡ, уңғандар ғына. Ә бына уңғандар беҙҙән яңы конкурстар көтә. Нимә, булдырабыҙмы? Иң матур баҡса. Иң уңайлы баҡса. Уңайлы. Тимәк, уның мунсаһы ла булырға тейеш, мейесе лә, быуаһы ла,
ял өлтірмеушілер болуға тиіс. Шуларның исмаһы берһе генә булһа да бик хуш. Һәм өченче конкурс иң оригинал уңыш. Бәлки күптер, бәлки зурдыр, бәлки формаһы кызыклырактыр. Һездән хәбәрдар көтәбез. Фотолар булһа, тагы да яхшырак. Конкурстар яйдың беренче көннән һуңгы көннә тикен дәвам итәсәк. Баксабыз бай, Үдебез үдебез һау булайык.